Бик тиз ияләшеп киттеләр. Монда яши башлауына бер атна дигәндә, Гөлзилә өй эшен танмаслык итеп үзгәртте. Стенадагы келәмнең дә, идән җәймәсенең дә, карават япмаларының да үз төсе, үз матурлыгы бар. Аларны бары тик чистартып торга гына кирәк икән. Җилләтсәң җилләтеп, юасын юып чыкты кыз. Мебельләрне дә зауык белән күчереп урнаштырды. Тегендә монда уралып йөргән чүпрәк-чапракларга да урын табылды. Өй эше иркенәеп, ямьләнеп калды. Сайма карчык үзе дә ничектер яшәребрәк киткәндәй тоелды. Ни генә эшләсә дә, кәйфе күтәренке, күңеле көр булды. Хәер, Гөлзилә фатирга кергәннән бирле кулына бик эштә тимәде аның. Кыз карын да көрәде, суын да ташыды, идәнен керен дә юып торды. Җитмәсә, Гөлзилә эштән сумкасын тутырып, ризык нигъмәтен дә төяп кайтты. Бөтен нәрсә талонга алган кытлык дәврдә монысы да зур хазина иде. Шундый баланы ничек яратмыйсың да, аңа ничек караңгы чырай күрсәтәсең инде. Кибетләрдән азык-төлек алу өчен талон кирәк. Талонны прописка буенча гына бирәләр. Гөлзиләгә мондый бәхет тә тимәде әле. Ләкин менә шундый заманда әбинекен ашап кына ятып булмый бит инде. Гөлзилә базардан алды ризыкны. Әлегә акчасы бар, эшкә урнашты. Акрынлап кыз үзенең өс-башын да хәстәрләде. Кышкылыкка да, җәй кияргә дә затлы-затлы киемнәр алды. Модалар йортына барып үзенә сәхнә киеме дә тектерде. Кирәкнең кыйммәте юктыр. Кайчанда булса Гөлзилә барыбер сәхнәгә чыгачак, акрынлап әзерләнә торырга кирәк. Балалар бакчасында эш әллә ни авыр түгел иде. Идән юасың, балаларга ашарга китерәсең, киенергә, шишенергә булышасың, тәрбиячегә ярдәмләшәсең. Хезмәткәрләр белән тиз уртак тел тапты Гөлзилә. Хәтта бөтен тәрбиячеләрне дер селкетеп торган медсестра да бер җирдә бер тузан бөртеге дә күренмәгәч, кызны мактап телгә ала башлады. Ләкин балалар белән эшләү аңа ифрат кыен иде. Бакчага урнашканда болай булырын белсә, якын да килмәс иде дә бит. Ул чакта башына да китермәде шул. Сабыйларның ихлас күңелдән шатланып уйнавын күрсә дә, өс башларын алыштырса да, күз яшьләрен сөртсә дә, ни генә эшләсә дә әти-әнисен исенә төшерде. Татлы хыяллар корырга мәҗбүр итеп тә, дөньяга туа алмыйча калган сабыйны сагынды. Һәр бер бала аңа үзенең сеңлесе, үзенең энесе сыман тоелды. Көндезләрен шулай алданып, хыялый дөньяда яшәсә дә, кич җитүгә япа-ялгызы торып калды. Матур хыяллар, ләззәтле тойгылар юкка чыгып, ялгызлык ачысы гына җанын әрнетте. Ул үзен бөтен дөньяда бер ялгызы калган бәхетсез бәндә итеп сизде. Баштарак эш табу дәрте, кием салым алу куанышы һәм башка вак-төяк шатлыклар белән юанса да, тора-бара ялгызлык хисе бөтен булмышын биләп алды. Рухын сүлпенәйтте. Җитмәсә, Таһирның да хәбәр хәтере юк иде. Һич югында берәр сүз генә язып салса, ни буласың инде? Юк, язмый. Бәлки ул Гөлзиләне элекке шикелле яратмыйдыр да инде. Озакка аерылышу хисләрне сүрелдерә дә, диләр бит әле. Мондый уйлар кызның яралы йөрәгенә тоз булып ятты да, әрнү сыкрануларын арттыра гына барды. Хәзер ул бакчада да артык дәртләнеп эшләмәде. Фатирына кайткач та җиңен сызганырга ашыкмады. Элекке шикелле азык-төлек төяп кайтуын да онытты. Хәер, балалар бакчасының хезмәт хакы моңа мөмкинлек тә бирми иде. Авылдан килгән акчалар күптән таралып бетте. Прописка һаман юк, димәк, талон да юк иде. Тәүге мәлләрдә аны үз кызы кебек күргән Сайма карчык та суына төште. Ул элеккедәй ашарга пешереп көтмәде инде. Киресенчә кыз кайтканчы туенып, чәй шикәрләрен ераккарак алып куя башлады. Гөлзилә исә эзләнә белми иде. Кичен кайткач та, иртән дә бер тәгам дә капмый киткән чаклары яшайды. Хезмәт хакы алгач, ул әлбәттә тегесен монысын төяп кайтты, әмма Сайма карчык аларга кагылмады. Шулай итеп, һәр икесе үзенә бикләнеп, бер түбә астында ике дәүләт булып яши башладылар. Моның саен Гөлзилә үзен үксез итеп сизде. Ярым җир астындагы фатирын да, анда симез силәүсен гомер иткән Сайма карчыкны да күрелмәс хәлгә килде. Кайчагында эштән кайтуына телевизор алдындагы караватта ярым шәрә килеш бутын чатын айырып утырган бу карчыкны күрүгә, Сайма аби Кашпировский сеансларын карый иде. Күңелен чиркангыч бер тойгы биләп алды.
шушы комагай һәм ахмак нәстә белән бер кыекта яшәүенә җаны әрнеде. Сәламәтлек кирәк аңа имеш, гомер кирәк. Шәшәк кебек көйләренә кабергә кергән кешеләр, кояш нурында күрелмичә үлгән сабыйлар булган дөньяда саулыгын ныгытырга, гомерен озайтырга тырышып утырган шушы мәҗрәп беткән карчык аңа дошман кебек күренде. Озакламый шушы йортка кайтып керү, үз кулларын белән тамук ишеген ачып керү сыман тоела башлады. Шулай да Гөлзилә Нурия белән бер бүлмәдә калмаганына үкенмәде. Килеп йөрергә, очрашып торырга вәгъдә бирсә дә, бер генә тапкыр да бармады. Әлбәттә, бергәләшеп җырлар өйрәнү яхшы булыр иде, тик ни өчендер күңеле тартмады. Әллә нинди сәер халәт иде, ахиретенә рәхмәте дә зур, аннан ераграк тору теләге дә көчле иде. Вәгъдә ителгән тулай торак һаман булмады. Бакча җитәкчесенә күпме генә керсә дә, бер үк җавап ишетте. Аз гына сабыр ит инде, озакламый булыр. Мондый юатулардан тәмам туйгач, үзе бүлмәзләргә кереште. Ләкин күпме генә йөрмәсен, файдасы тимәде. Берәүләре ихлас күңелдән әйткәндәй, урыннар юк шул. Булса ярдәм итәр идек, дисә, икенчеләре йомышын белдерүгә үк әллә күктән төштеңме дигән караш белән узатты. Өченчеләре майлы күзләрен кыса берәр атнадан килеп кара әле диделәр. Атна арты атна үтте, ә бүлмә табылмады. Күчтәнәч белән барып карасын, диде бер мәл тәрбияче. Гөлзиләнең моң зарын тыңлагач, майлы кашык авыз йыртмый ул. Азык-төлекне кыйммәт хакка гына алгач, Гөлзиләнең барлы юклы акчасы тиз бетә иде. Күчтәнәч тотып бару өчен зарплата көнен көтәргә туры килде. Әхиретләре белән көнләшкәч, Гөлзилә затлы гына шоколад һәм шампан шарабы алырга кирәклеген белде. Әмма бу бик җиңел эш түгел иде. Әлбәттә, берәр кап шоколадны базардан да табып булыр, ә шарабын каян аласың? Тәрбияче хатын монда да ярдәм итте. Бер таныш бар минем. Кыйммәт булыр инде. Комендант бүлмәсенә кеше бар иде. Гөлзилә аның чыгуын озак кына көтеп утырды. Комендант үзе генә калгач, эшкә үтте. Кыюсыз гына йомышын сөйләп бирде. Шулай озын буйлы, таза гәүдәле шибәр хатын аның сүзләрен тыңлаган уңайга үз башына күз йөгертте. Кызның кулындагы пакетта игътибарсыз калмады. Бүлмәләр белән зур кытлык инде хәзер, дип сүз башлады ул аннан соң. Оешмадан да килеп тикшереп кенә торалар. Бер нәрсә дә вәгъдә итәлмим шул. Гөлзилә монда эш уңмасын аңлавында тик бурылып чыгып китәргә генә ашыкмады. Хатынның ягымлы тавышымы, кайгыртучан карашымы, менә нәрсәдер ярдәм вәгъдә иткән төсле тоелды аңа. Комендант кызның ялварулы кыяфәтенә йылгымлы елмаю белән җавап бирде. Бигрәк үземнең яшь чагыма охшагансың, диде аннан соң. Ярдәм итәргә тырышырмын. Иртәдән соңга кил әле, паспортыңны калдырып тор. Соңгы сүзен комендант кызның кулындагы пакетка карап әйтте. Әмма Гөлзилә моны сизмәде. Ул үзенең күчтәнәч белән керүе турында бөтенләй оныткан иде. Паспортын комендантның кулына тоттыруга ишек ачылды. Мөмкинме, дип сорады 35 яшьләр тирәсендәге бер ир. Әйдә, үтегез. Гөлзилә бары тик шунда гына пакетны калдырырга кирәген хәтерләде дә, кыяр-кыймас кына берчә кулындагысына, берчә комендант карап алды. Ярый хушыгыз, комендантның тавышы ишекне тыштан ябудан башка чара калдырмады. Ярый, конфетин үзем ашармын, ә шарапны башка вакытта, дип уйлады кыз, тулай торак ишеген япканда. Дөньяның бөтен изге көчләрен чакырып, бүлмә мәсьәләсенең уңай хәл ителүен теләп ялварды ул кайтканда. Бары тик трамвайдан төшеп фатирына атлаганда гына йөрәген утлы әрнү телеп үтте. Бөтен хезмәт хакы паспорт арасында иде бит. Комендант аларны кире кайтарса ярый да, югалсалар, акча алганчы аш йөргә туры килә инде. Гөлзилә кинәт туктап калды. Чынлап та хәзер үк кире китәргә кирәк. Комендантка хәлне аңлатырга, бәлки күчтәнечләрне дә биреп булыр. Ул шулай итте дә. Ләкин комендантның бүлмәсе бикле иде. Яңарак кына урамга чыгып китте, дип аңлатты вахтер карчык. Шулай итеп, хезмәт хакының исәнлеген Ходай карамагына тапшырырга туры килде. Иртәгәсен бакчада күңелсез хәл килеп чыкты. Балаларның берсе йыгылып, борынын канатты. Моның өчен тәрбияләшчегә дә, Гөлзиләгә дә аругына өлеш чыгардылар. Акчаларын кисү, тәртипләрен коллектив алдында тикшерү белән янадылар. Монысы бер хәл иде, кичен теге баланың әнисе жанжал куптарды. Дөньядагы бер яман сүзне дә калдырмый сүкте. Судка бирү белән куркытты. Гөлзиләнең болай да яралы йөрәге бу кадәр рәнҗетүләргә түзмәде. Ул елады да елады. Күз карасы кебек тәрбияләүеңне күрүче дә, исәпкә саңгалучы да юк, ә кечкенә ялгышың өчен әнә ничек этлиләр. Яклаучың булса иде яныңда,
Һич югы юатучың булса иде. Юк шул. Япа-ялгызы шул Гөлзилә. Әти-әнисе дә, туганнары да, торыр урыны да, яраткан эше дә юк аның. Сөйгән яры да еракта. Аның да хәбәре юк. Мөхәббәт дигәне дә газап, сагыштан гына тора. Бакчадан чыккач, кая барырга белми озак басып торды Гөлзилә. Фатирга кайтасы килми. Барырга башка урында юк инде. Нурия янына. Юк, анда бару да килешмәс. Кайда урнаштың дип сораса, эй, сораса нисең, бер дә әллә кем түгел әле. Ахирәте дусты, очрашмаганга да хәтсез вакыт үтте. Сөйләшеп, серләшеп утырырлар, күңеле бушап калыр. Әмма серләшергә насыйп булмады. Нурияның бүлмәсенә җитәр-җитмәстән, ишектән майка трикодан гына бер көньяк кешесе килеп чыкты да, карашлары белән Гөлзиләне өйрәнеп туалет ягына китте. Кыз ни өчендер керергә базнат итмәде. Менә шулай кисәк кенә кайтып китәргә дә теләге дә юк иде. Теге йөнтәс күкрәкле уртача буйлы тыгыз Тоза гәүдәле ир кабат килеп Нурияның бүлмәсенә кергәч тә коридор башында бераз көтеп торды. Шуннан соң гына кайтып китте. Баштарак бераз кәефе кыйрылса да, соңрак Нурия белән очрашмавына шатланып та куйды. Гөлзилә сәгатенә карап алды. Кашпировский сеанслары беткәннәр инде, хәзер фатирга кайтырга да мөмкин. Сайма карчык табак савыт җыештыра иде. Гөлзиләнең сәламләвенә дә игътибар бирмичә, ул үз эшен дәвам итте. Мондый битарафлылык соңгы вакытларда еш кабатлана иде. Мондый битарафлык Гөлзилә өчен бөтен усаллыктан да авыррак иде. Эшләрен битергәч, Сайма карчык Гөлзиләнең каршына ук килеп басты. Аның зәһәрлек белән янган күзләре юньлелек вәгъдә итми иде. Акчамны тапмыйм диде ул. Тәннәрне шимердәтерлек бер астыртын гаепләү белән. Кергән чыккан кеше дә булмады. Гөлзилә катып калды. Аны угрылыкта гаепли түгелмисең? Гөлзилә карчыкка яңадан бер караш ташлады. Ул шаярмый иде. Кайда куйган идегез соң, диде кыз тик тормас өчен генә. Сайма карчыкка бу да ошамады. Кайда куйганымны бик яхшы беләм мин, бик яхшы беләм. Урынында түгелен дә беләм. Аның күзләре син генә, бары тик син генә дип Гөлзиләне гаепләп карый иде. Кыз дәшмәде. Эндәшә дә алмас иде. Тамагына утырган ачы төер сулыш алырга да ирек бирмәде хәтта. Гөлзиләнең төне йокысыз үтте. Аның Сайма карчык өйнән тизрәк котыласы килде. Ләкин бакчага барырга бер генә теләге дә юк иде. Ул үзенә урын тапмады. Бу дөньяда бер кирәге дә булмаган артык җан итеп тойды үзен. Эх, асылында ул инде ичмасам. Шул чак ул үзен табутта итеп күрде. Әллә күпме халык җыелган, барысының да күзләрендә яшь, хәтта Сайма карчык та елый. Нахак бәла якканым өчен кичер балакаем дип яшь түгә. Таһирның чәчләре агарган, күп елаудан күзләре шешенгән, үзе ябыгып, саргаеп калган. Ул менә акылыннан шашар төсле тоела. Бик әйбәт, шул кирәксезгә. Тере чагымда аз гына игътибарлырак булсагыз, бәлки, бүген дә сөенешеп, көлешеп яшәр идек әле. Ә хәзер елагыз да, сабак алыгыз. Бакчага җиткәнче шулай уйланып барды кыз. Эшкә тотынгач, бераз онытылып торды, әмма бүген балалар белән җандашланып китә алмады. Үзен кеше итеп түгел, явыз хатыннарның балалары уйный торган уенчык итеп тойды. Хезмәте шул тиклемдә түбән чиркангыч булып күренде. Бүген комендантка керергә кирәк иде. Бүлмә булырына әллә ни ышаныч юк. Хит акчасын сорап алса да, Сайма карчыкның йөзенә бәрер. Мә, дияр, күргәнең, күрмәгәнең шушы булсын. Һәм әйберләрен җыяр да чыгып китәр. Кая? Хәер, кая булса да барыбер түгелмени. Ялгызлык һәм өметсезлек сазлыгыннан да авыррак тагы нәрсәсе бар дисең бу дөньяның.